Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Ватанны яклаганнарга хөрмәт. Әлмәтлеләр мәңгелек утка чәчәкләр салды. Берсе дә калдырмый, берсе дә онытмый шушы көнне. Бу бит безнең өчен бик шатлык. Кыюлар кыш сынаша. Ватанны саклаучылар көне уңайыннан районыбызда төрле патриотик чаралар уздыру матур гадәткә әверелде. Максатыбыз бит әйткәнемчә, очрашу, берләшү, спорт, ярышу. Көчле гөршеләр Татнефть спорт комплексында чираттагы ярышлар узды. Бу соревнованиягә да бик озаклап әзерләнде. Ватанны саклаучылар көне илебездә иң әһәмиятле бәйрәмнәрнең берсе. Бу көнне Әлмәттә Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркында мәңгелек утка һәм социалистик хезмәт геройлары бюстларына чәчәкләр салу тантанасы узды. Сугышчыларны искә алырга Татнефть компаниясе, Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты вәкилләре, шәһәр халкы һәм кунаклары килгән иде. Ватанны саклаучылар көне ул көч, түземлелек, мәрхәмәтлелек һәм туган җиреңә карата мәхәббәт бәйрәме. Иратлар арасында уңышлы, исән-имин хезмәт итеп кайткан көчле затлар да киләчәктә ватан алдында бурычларын үтәячәк егетләребез дә байтак. Алар безнең сакчыларыбыз һәм яклаучыларыбыз. Очень значимое значение для всех, кто служил, кто служит и кто защищает нашу Родину. Раил Хасанҗанов өчен бу бәйрәм кайчанда ватаныбыз файдасына хезмәт иткән һәркемгә тирән хөрмәт күрсәтү булып тора. Ул үзе дә 2 ел Новосибирск шәһәрендә эчке эшләр гаскәрендә хезмәт иткән. Бу көндә без үзебезнең бабайларны, әтиләрне искә алып, аларның безнең илне яклаган büyük җиңүләрен без хөрмәт итәбез. Аларга памятникларга чәчкәләр куябыз. Салкын һава торышы булуга карамастан, чәчәкләр салу тантанасында шактый халык җыелган иде. Алар кулындагы йөзләгән кызыл чәчәк ватанны яклаганда тарихка кереп калган һәм бүген дә аны саклаучыларга хөрмәт билгесе иде. Ура! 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 Шундый матур бәйрәм безнең. Менә бөтен кеше рәхәтләнеп, шатланып, барсы да җыелып килгәннәр. Биналарга барсына да рәхмәт әйтәсем килә. Берсе дә калдырмый, берсе дә онытмый шушы көнне. Бу бит безнең өчен бик шатлык. Тантана армия генералы һәм Советлар Союзы герое Василий Филиппович Маргеловны бюсты янында дәвам итте. Әлмәт районы башлыгы Тимур Нагуманов ватанны саклаучыларга карата котлау һәм хөрмәт сүзләре җиткерде. 23 февраля, конечно, для нас это всегда было особой датой. 23 февраль әлбәттә безнең өчен һәрвакыт мөһим көн булып тора. Әмма соңгы 2 елда без аны аерым бер дулкынлану, соклану, җылылык, шул ук вакытта бераз кайгы хисләре, зур хөрмәт белән бу бәйрәмне билгеләп үтәбез. Действительно, с огромным уважением отмечаем этот праздник. Чараның тантаналы эшендә шулай ук бүләкләү тантанасы узды. Һәр заманның үз каһарманнары бар. Шуларның берсе белән сезне дә таныштырып үтәбез. Ул Төньяк Кавказдагы хәрби хәрәкәтләрдә катнашучы Батырлык ордены кавалеры Рамил Бәдретдинов. Эшләгән хезмәтен бәяләп, аны районыбыз данын якларга дип, ел хатын-кызы, ел ираты хатын-кыз күзлегеннән республика бәйгесенә дә юллаганнар. Әлеге бәйге гаилә кыйммәтләрен үстерү һәм җәмгыятьтә хатын-кызларның тоткан ролен ассызыклау максаты белән уздырыла. Тулы хәрби әзерлек, гадәти хәл, ди Батырлык ордены кавалеры сугыш хәрәкәтендәге катнашучы Түбән Мактама авыл җирлеге башлыгы Рамил Бәдретдинов. Яшь үсмер чагында ук ул хәрби хезмәттә булырга карар итә. Мин 7нче сыйныфта ук үземне нәкъ хәрби карьерага әзерләдем. Башканы күз алдына да китерә алмадым. Авыл башлыгы булу да җиңел түгел, кайгырту күп. Рамил Әкрәмович халык файдасына хезмәт итә. Аның тормышы казанышлар һәм лаеклы эшләр белән тулы. Шуларның берсе ватанны саклаучылар истәлегенә мемориаль комплекс ачу. Аның инициативасы белән авылның үзәгендә композиция урнашкан. Аның үзәк элементы булып атаклы Т-64Б1 танкы тора.
Доставка танка Т-64. Танкны югары пышмадан китерүү әйтик шушы мемориаль комплексны төзүү өчен башлангыч ныкта булды да инде. Построение вот этого мемориального комплекса. Рамиль Бәдретдинов Россия танкистлар берлегенең Әлмәт вәкиллеге җитәкчесе. Ветераннарны үз тирәсенә туплап, ул танкистлар клубы да оештыра. Ул безне танкистларны барыбызны да бергә җыйды. Җиңү көнен, танкистлар көнен бик лаеклы үткәрә. Лаеклы кеше ул, без аның белән горурланабыз. Патриотизмга өйрәтеп булмый, аны яшьтән үк тәрбияләргә кирәк. Киләчәк буынны исә хәтердә тәрбиялибез дип билгеләп үтә Рамил әфәнде. Яшьләр белән очрашуларда ул Әфганстанда һәм Чечняда сугышны узган кешеләр турында сөйли. Үзенең истәлекләре белән уртаклаша. Батыр ата-бабаларыбыз турында хәтерне саклау, туган илне ярату һәм кирәк булганда аны яклау Рамил Бәдретдинов инициативасы белән ачылган юнармиячеләр клубы эшенең максаты. Елхавой авылында күңелле бәйрәм оештырып, ватанны саклаучылар көнен билгеләп үттеләр. Бу көнне җирле мәдәният йортында авыл халкы өчен спорт ярышлары узды. Олысында кешесен дә берләштерүче бәйрәм биредә 2нче ел рәттән оештырыла. Тулырак алдагы минутларда. Елхавой авылы мәдәният йортында ватанны саклаучылар көне уңаеннан иратлар арасында иң популяр спорт төрләре буенча турнир узды. Ярыш барышында катнашучыларның һәрберсе җитезлек, төгәллек, көч, холыкларын һәм батырлыкларын күрсәтә алды. Безнең төп максатыбыз халыкны берләштерү, балаларны зурлар белән, зурларны яшьләр белән. Шулай менә шундый матур көнне җомга көнендә, җомгадан соң менә барлык безнең бабайларыбыз, абыйларыбыз менә хәзер киләләр алар клубка, Алаверсия мәдәният йортына. Һәм безнең төп максатыбыз битендә әйткәнемчә очрашу, берләшү, спорт, ярышу, көч сынашу. Турнир программасына өстәл теннисы, бильярд, шашка һәм өстәлдә уйналучы футбол кертелгән. Җиңүчеләрне һәр төрдә 2 яшь категориясендә билгеләделәр. Айнур Тахиров өстәл теннисы буенча беренче уенда җиңү яулады. Мәдәният йортында тренировкалар даими рәвештә уза. Шуңа ярышларга әзерләндем дип уртаклаша ул. Бүгенге уен бик җиңел булды, чөнки мин һәр атнаны ял көннәрне кич белән киләм монда теннис уйнарга. Бик яратам бу уенны, һәр вакыт яшьләр килеп уйныйм. Минем белән уйнады Ислам, ул да минем белән бергә шул бер мәктәптә укый. Ул минем бик зур дус. Хәсән Сибгатуллин иске мәдәният йортында металл шарлар белән бильярд уйнарга өйрәнгәнен җылылык белән искә ала. Бу аның беренче ярышлары түгел, моңа кадәр призлы урыннар да алганы булган. Бу ярышлар бик тә кирәкле нәрсә. Безнең малайлар шуны бу монда килеп бөтенләй үзара аралашабыз, сөйләшәбез, аңлашабыз. Бер-беребезне белән кай вакытта инде яктан килүчеләр булса танышабыз да шулай. Бу яхшы нәрсә. Биредә һәрбер килүчене кайнар чәй һәм тәмле ризыклар белән сыйладылар. Килгән кунаклар һәм җан атарлар билгеләп үткәнчә, залда җылы кабул итү һәм дуслык атмосферасы хөкем сөрде. Бу бәйрәм бик бәйрәм инде. Бүгенге көндә иң зур бәйрәмнәрдән дип саныйм инде мин бу бәйрәмне. Бу яшь буынны буынга патриотик тәрбия бирә инде. Олы буын үзләренең менә яшь вакытта армиядә служба менә шулар белән шуларны искә алалар. Бигрәк тә инде яшь буынга зур яхшы тәрбия. Спорт төре һәм яшь төркемнәре буенча бәйрәм чемпионнарын медальләр һәм истәлекле бүләкләр белән бүләкләделәр. Татнефть спорт комплексында ватанны саклаучылар көненә багышланган Татнефть компаниясе правкомы кубогына гер күтәрү ярышлары узды. Биредә профсоюз әгъзалары физик ныклыкка көч сынашты. Тулырак Лейсән Галиева сөйләр. Гир — это очень серьезный вид спорта. Вот я смотрю, ребята все такие накачанные, действительно, значит, непростой вид спорта. И при этом, когда у нас есть
милые, красивые дамы еще в этом виде спорта. Это вообще, я поражаюсь, как они, значит, осмелились подойти к этим гирям. Не просто подойти посмотреть, еще надо их поднимать же, значит. Гір көтәрү шыдам һәм сабыр ихтыярлылар спортым. Үскә, аска һәм тагын үскә шулай итеп 10 минутлык вакыт эчендә спортчылар максималь тапкыр 24 килолы 2 герне күтәрергә тырыша. Араларында хатын-кызлар да бар. Алар исә 12 килолы герне 5 минут дәвамында күтәрергә тиеш. Ярышлар шартлары буенча герчеләрнең иң яхшыларын төрле авырлык категорияләрендә ачыкладылар. Профсоюз әгъзалары арасындагы ярышларда Татарстанның төрле шәһәрләреннән 70-тән артык кеше катнашты. Аларның кайберләре әлеге спорт төре белән күп еллар профессиональ рәвештә шөгыльләнә, ә кайберләре гире спортында үз осталыкларын беренче тапкыр сыный. Болай бик җиңел генә күтәрәләр кебек ирләр дә, хатын-кызлар да, әмма ләкин гир күтәрү бик күп көч һәм әзерләнүләр таләп итә шул. Шулай Рәис Саматов 2012 елдан бирле шул спорт төре белән шөгыльләнә. Түбән Кама заводында эшкә урнашу белән бәйгеләрдә катнаша башлый. Физик яктан авыр эштә хезмәт итү үзенә күрә ныгыта ди спортчы. Әлхәмдүлилләh, үземнең рекордны арттырдым. Мен шуңа бик шатмын. Ничәгә арттырдыгыз быелгы бакырга белән? 12 тапкырга күбрәк эшләдем дә. Үз шикләрен җиңәрлек истәмә энергияне гер күтәрүчеләр җан атарларыннан ала. Спортчыларны гаиләләре, дуслары һәм хезмәттәшләре куәтләп тора. Biz үзебезнең әтиебез Ирек Валиев өчен җан атабыз. Әтиебез инде күп еллар гир спорты белән заниматься итә. Һәм бу соревнованиягә да бик озаклап әзерләнде. Әтиебезгә уңышлар телибез. Травмаларсыз гына, әйбәт кенә шушы соревнованияларда катнашырга ясынанырга һәм җиңүләр телибез. Техниканы белү авыр күтәрү вакытында көч сакларга булыша ди судья әгъзалары. Мәсәлән, тәннең кайсы да өлешенә кул белән кагылу тыела. Шулай хаталарны барлап, нәтиҗәләре буенча ярышларның җиңүчеләре билгеләнде. Лейсан Галиева, Айдар Кабиров, яңалыклары вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәт районы аучылар һәм балыкчылар җәмгыяте вәкилләре Ватанны саклаучылар көненә багышланган чын ир-атлар бәйрәме оештырды. Ел саен аучылар арасында һәвәскәрләр һәм профессионаллар иң яхшыларны билгеләргә дип бергә җыелалар. Ярышларның быел ничек узганы турында алдагы минутларда. Мондый ярышларны үткәрү традициясе Әлмәттә 16 ел элек барлыкка килгән. Быел стендка ату буенча ярышта 30-га якын кеше катнашты. Алар арасында тәҗрибәле аучылар да, һәвәскәрләр дә бар иде. Оештыручылар сүзләренчә, стендка ату буенча ярышның файдасы физик ягы белән генә чикләнми. Ул шулай ук кешеләрне берләштерә, яңа танышулар һәм аралашулар бүләк итә. Здесь собираются охотники с Альметьевского района, Бугульменского района, Азнакаевского района. Очень много ребят. Бүген бирегә Әлмәт, Бөгелмә һәм Азнакай районнарыннан аучылар җыелды. Азнакайдан бик күп катнашучы. Алар рәисләре белән бергә килгәннәр. Бу чара безне берләштерә. Безнең аучылар һәм балыкчылар җәмгыяте елдан-ел куәтле оешмага әверелә. Наш коллектив Татохота рыболов общества превращается в более мощную организацию. Стендка ату спорт түрендә ату махсус тәлинкә мишеннәр буенча алып барыла. Пуле тәлинкәгә эләккәч, ул атла. Мишен буенча төзеп төгәл ату ул даими тренировкалар нәтиҗәсе һәм бүгенге ярышларда катнашучыларның профессионализм күрсәткече. Бүген ярышларда Татарстанның көньяк көнчыгышыннан төрле район вәкилләре катнаша. Асыл Исхаков 16 яшьтә аучылык билет ала. 50 елдан артык ату белән шөгыльләнә. Биредәге ярышларга 4 кешедән торган команда алып килгән. Беренче мәртәбә катнашу инде, күптән катнашабыз. Менә бу территориядә беренче мәртәбә бүтән җирдә Кама авыл кырында. Хәзер менә монда оештырганда, потому что кар чистартырга кирәк. Команда алып келдем мен үземнең Азнакай охотникларын, аучыларын. Жиңеп кайтырга исәп.
Солқын һәм җил булуга карамастан бирегә ярыштан күтәренке кәеф алырга һәм туганнарына мораль ярдәм итәргә бихисап җанатарлар да җыелган иде. Буду болеть за своего мужа. Ему нравится. Мин ирем өчен җан атып торам. Аңа атарга төзегән җиренә эләгергә һәм җиңәргә ошый. Ләкин аның бер кайчанда хайваннарны үтергәне юк. Бу табыш өчен түгел, ә җиңү өчен. Бирегә дә ул катнашу өчен килде. Ради победы, наверное, ради участия сюда приехал. Бәйрәм шулай ук аучылык сезонын тәмамлау хөрмәтенә багышланган иде. Катнашучылар билгеләп үткәнчә традицияләрне истә тоту гына түгел, яшь буынга бабаларыбызда булган бәяләп бетергесез белемгә, аларның әйләнә-тирә мөхиткә һәм табигатькә сакчыл мөнәсәбәтенә дә өйрәтергә кирәк. Охота это же не как бы это увлечение души, а не то, Аучылык ул күңел мавыгуы. Беренче чиратта табыш алу гына түгел, табигать белән сакчыл аралашу мөһим. Шулай ук сәламәтлек һәм кәеф. Гомумән, минем уйлавымча, чын иратлар ул аучылар. Я считаю, настоящие мужчины это охотники. Катнашучыларның барысы да кыр кухнясында пешерелгән тәмле ризыклардан сыйлана алды. Бөгелмәнең татар мәдәнияте үзәгендә Ватанны саклаучылар көне алдыннан Егет Солтаны 2024 милли конкурсының финалы булып узды. Гаилә елы кысаларында оештырылган әлеге бәйгедә шәһәрнең мәктәп укучылары бер-берсе белән ярышты. Әлеге чара ел саен уздырыла. Бәйгедә катнашучы егетләр барысы да сәхнәгә чыгып, бердәмлек һәм патриотизм рухын күрсәтергә тырышты. Алар көчле булуларын гына түгел, ә музыка, бию һәм шигърият өлкәсендә булган талантларын да тәкъдим итте. Жюри чыгышларның югары дәрәҗәсен һәм конкурста катнашучыларның иҗади осталыгын билгеләп үтте. Егет Солтаны исеменә быел беренче мәктәп укучысы Дамир Гәрәев лаек булды. Җиңүчеләргә кыйммәтле бүләкләр һәм грамоталар тапшырдылар. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.